Элек кешеләр балаларына мирас калдырган. Яхшыга булган ул мирас, ямангамы, кайчан ничектер инде. Минем мирасым берәүгә дә зыян китермәс. Ул минем рухым, минем язмаларым булыр. Аларда минем сугышта күреп аңлаганнарым. Балаларыма шуннан да зуррак байлыгым юк минем. Монда, сары үзәк далаларында мин шушы фикергә килдем. Тормыш мине һәр вакыт бирегә этәрде. Мин адашсын, юкка чыксын өчен. Ә мин аларга барлык уй-фаразларымны язып калдырачакмын. Һәм кайчанда булса, гомеремне мин балаларымда дәвам итәрмен кебек. Мин ирешә алмаганнарга бәлки алар ирешер. Тик безгә караганда аларга яшәү кыенрак булыр. Шуңа яшьтән үк акыл тупласыннар.